Яз җитте, язның беренче көнендә балалар белән, гаилә белән килдек менә тау шуырга. Шундый кояшлы, матур, рәхәт көн. Кемнәрдер инде Масленица бәйрәм итә менә. Тегендә ниндидер нәрсәләр яндыралар, шашлыклар пешерәләр. Табигатькә чыгыгыз, рәхәт. Көч алыгыз. Три. Ничего себе тихо подняла. Филүс, менә күп кеше бит инде сине уйлый, син гел моңсу гына җырлар җырлыйсың. Әйе, опера гына җырлый. Әйе, шуның өчен концертларга имештер килмиләр. Нәрсә әйтер идең андый кешеләргә? Андый кешеләргә былай дип әйтәм, ялгышасыз, ләй-ләй-ләй-ләй. Безнең концертларда төрлесе бар, төрле жанрлар, төрле телдә җырлыйбыз. Тере музыка уен кораллары, тере тавыш, бер вакытта да фонограмма юк. Һәм э, менә инде 8 мартта Мәскәүдә э, безнең концертка килеп шуны күрә аласыз. Ә инде 10-11 мартта Казанда кабатлау концертларында, өстәмә концертларда шуңа инана аласыз. Менә шул гына. Килегез, күрегез. Хәмдүнә апа әйтмешли, килегез, килегез, концертларны күрегез. Әйдә, берәр пародия да җибәр шунда. Нинди пародия сиңа? Ә? Давай. Может, концертларда пародия да булыр, кем белә? Була, була әлбәттә. Була, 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 була.